миңа калса, монысы ничектер сезнең өчен башка төрле булгандыр. Чөнки сез монда үзегезне уйныйсыз. Режиссер әгәр дә мәгънәне ача икән кадрлар белән, миңа ул ныграк тәэсир итә, бүтән бергә караганда. Әзгар абый фикерен генә, андагы язылган сүзләр белән генә нәфис фильмны эшләп чыгу бик авыр. Шуңа күрә инде сүздә үземнең ниндидер анда уйланмаларда өстәлеп китте. Әсхар абый, менә барлык серләрегезне дә ачып салдыгызмы соң? Юк инде салдырырсың. Бездә балансны бик сирәк очракта менә тоталар. Я таптылар идәнгә салып, я инде артыгын күтәрәләр. Нинди сынаулар аркылы адәм баласыннан шәхес тәрбияләп була? Бу дөньяга ник килдең? Кем син? Милләтең кем? Яшәү рәвешең нәрсәдән тора? Менә шул фикерләрне әйткәнне тамашачы аңлыймысың? Фильм төшерүдән тыш аны тамашачыга дөрес итеп, матур итеп тапшыра да белергә кирәк. Мин уйнаган рольләр алар чын бәхетсез рольләр, аларны җаламыш уйнау мөмкин түгел. Хәерле көн, безнең яраткан хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Милләтне шәхесләр тәрбияли. Аларны зурлау безнең бурыч. Аша башкарылса, икеләтә сөйнешле. Бик тиздән Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Әсхар Шакировның тормыш фильмның режиссеры Алмаз Нургалиев һәм Әсхар абый Шакиров. Ни хәлләрегез бар? Аллаһка шөкер, яхшы. Әйбәт кенә, шатлыклы яңалыклар белән килеп җиттегез, шулай бит? Кушыла аласыз. Кунакларыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 800 532 55. Кунакларыбыз әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Аннан соң инде әңгәмәбезне башлап та җибәрбез. Игътибар экранга. Студиябезнең бүгенге кунагы кинорежиссер Алмаз Нургалиев исәбендә нәфис фильмнар шактый. Кинематография өлкәсендә аның йөрәк турына үтеп керерлек тирән темаларны сөюен яхшы беләләр. Документаль фильмнар татар дөньясында юк диярлек. Алмаз әфәнде исә нәкъ менә шушы өлкәдә эшләүне хуп күрә. Бүгенге көндә режиссер Әсгар Шакировка багышланган «Җылак» фильмы өстендә эшли. Әсгар Шакиров Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, Татарстанның Тукай премиясе лауреаты. Әсгар ага инде 40 елдан артык Камал театры сәхнәсендә уйный. Бөтен татар театрының тере легендасы санала. Бөек шәхесебез татар киноиндустриясы үсешенә дә үзенең зур өлешен керткән. Киң диапазонлы, көчле драматик артист. Әсгар ага халкыбызның патриоты буларак мәгълүм. Ул миллилеге белән яшьләрне дә үзенә тарта. Аның һәр роле татар тамашачысының мәңгегә йөрәгендә. Без чыннан да милли мәдәниятебезне һәм телебезне яклап, янып киеп йөрүче шәхесләребезне зурларга тиешбез. Шулай бит, алар инде безнең асыл ташларыбыз дип әйтергә кирәк. Һәм бу эш кино сәнгате аша башкарылса, чыннан да инде икеләтә сөенечле дип әйтергә кирәк. Һәм чыннан да бүгенге көндә зур шатлыгыбыз бар. Яңа фильм дөнья күрәчәк. Менә шуның хакында сөйләп бетсәгез иде. Бу инде сезнең идеягыз буенча төшерелгән, шулай бит? Безнең Гөлүсә ничегрәк килеп чыкты, бу үзенә генә теге кызыклы хәл дип әйтсәм була. Әсгар абыйдан башлангандыр әлеге проектка кирип китү. Ник дигәндә Әсгар абый үз чорында менә 80 яшьлек юбилеена эндәшкән иде мине кунакка. Инде анда менә монологтан башланып китте Әсгар абыйның шул хәтле тирән мәгънәле, тирән аңлап сөйләү дип әйтгәндә халык та яратып карый. Мин вакытка карап тордым. 28 минут килеп чыкты. Икенче көнне бит инде шылтыратасың, рәхмәтеңне әйтәсең мен чакырган өчен. Һәм беренче сүзем шул булды мен Әсгар абыйга. Әсгар абый әйтәм, бу бит инде фильм төшерелеп текст булган әйтәм. Закадровый текстләрендә ул шуннан да теге бик шатып, бик яратып тыңладым мин Әсгар абыйның әлеге монологын. Берәр елдан соң Әсгар абый әйтеп куйды, кайчан эшләй башлыйсыз дип. Инде минем өчен инде ул
шәхес үзе килеп эндәшкән икән инде тотынырга кирәк дип тә санадым инде һәм дә инде ул ниндидер бер билгедә булгандыр инде. Үтәргеч тә, әйе. Үтәргеч тә, әйе, һәм дә инде без әкренләп кенә тотындык. Башта инде документаль фильм дип уйланылган булса, инде аннан соң инде Әзгар абыйга мин нәфис булып фильм буларга тиеш дип килеп эндәштем һәм шулай кіріп кеттік. Һәм мотор гына эшләп тә чыктыгыз шулай бит? Әйтә алмыйм. Нәтиҗәсен көтәбез. Әзгар абый үзе күргәч, инде һәм дә инде тамашачылар күргәч, инде тыңларбыз. Алла бирсә. Менә Әзгар абый сезгә килгәндә, бу бит инде сезнең кино юнәлешендә беренче генә эшегез түгел, шулай бит? Ләкин миңа калса, монысы ничектер сезнең өчен башка төрле булгандыр. Чөнки сез монда үзегезне уйныйсыз. Менә нинди хисләр кичереп уйнадыгыз? Бу алмасның идеясы. Әлбәттә, мин беренчектә үзем турында художественный фильм төшерергә ризалык бирмәдем аңа. Ул үзенең шулай аңлаган, уларны шулай гына эшләргә мөмкин дип кабул иткән. Безнең һәр вакыт аның белән ультимага спорлар да барды. Ләкин режиссер хәрәкәте бөтен әйберне ул күрә, ничек аны эшләргә кирәк. Ул нәрсә әйтергә тели режиссер бу әйбер белән. Менә монда инде мин аңа буйсындым һәм буйсындым. Әле мин фильмны караганым юк. Шуңа күрә әйтәлмим, ничек чыктым икән, нәрсә булдым икән дип. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән шуннан да әдәмнәрне уйландырырлык фильм булса, мин сөенер идем. Ну, шундый әйбер ул художественный фильм. Кай вакытта я килеп чыга, я килеп чыкмый. Ә хезмәт бик күп салына. Менә эш барышында ничегрәк булды соң үз-үзегезне уйнау? Белмим, мин аның белән гел спорга керәдер инде. Шуңа күрә мин эш барышында гел аны иң күңелсез әйбер саныйм. Чөнки әйтәм бит, оннан бит артист кеше үзенең эшен телевизордан карыйсы килми, һәм күрәсе килми. Бигрәк тә менә мин шулай тәрбияләнгән. Мин үземне менә төштем ак чәчәкләрне мин караган булмады. Менә шундый. Әле хәзердә карамадыгыз, юкмы? Юк, хәзер төшәм менә әйберләрдә бит. Мин үземне карамыйм. Нишәптер кабул итмим үземне. Бәлкем үзем турында икенче төрле уйлагангадыр. Шуңа күрә монда инде телисеңме, теләмисеңме, режиссерның күзләре ята. Мин башта шул ак чәчәкләр төшкән вакытта инде әйткәнем, әйтәм, Алмас синең кешеләрне төшергән вакытта, эшләгән вакытта мәгънәне ача торган кадрларым бар дип. Миңа ул шулай тәэсир иткән иде. Чөнки режиссер әгәр дә мәгънәне ача икән кадрлар белән, миңа ул нарак тәэсир итә, бүтән әйбергә караганда. Ышандыра, шулай бит? Әйе. Менә материалы хакында да сөйләшеп бетик әле. Барысы да Әзгар абыйның сөйләүләреннән чыгып тупландымы, әллә башка кешеләрдән дә фикерләрен сораштыгызмы? Менә сезнең сюжетта да әйтелеп китте бит, инде документалистика белән мин чыннан да теге таныш, якыннан таныш дип әйтсәм дөрес булыр. Барыбер инде сүздә юк, Әзгар абыйның истәлекләреннән күпчелек әлеге проектның сценарийсы төзелгән. Ләкин дә әлбәттә инде барыбер ниндидер документалистикага да игътибар итәсең, ул чорда нәрсә булган, һәм дә инде сүздә юк. Әзгар абый фикерен генә, андагы язылган сүзләр белән генә нәфис фильмны эшләп чыгу бик авыр. Шуңа күрә инде сүздә үземнең ниндидер анда уйланмаларда өстәлеп китте. Шуңа күрә басым ясарга тырыштык. Монда бер әйбер аңлашылырга тиеш. Бу фильмның мәгънәсен ача торган әйбере язмыш дигән китап. Минем язмыш дигән китап ул төрлечә чыкты. Китабыгызга таянып эшләнгән. Китапка чөнки язмыш дигән китапта ул урысчада, урыслар безнең халык татарча яхшы белми. Монда китапка түгел, монда сезнең янәдән фикерләр, газет керә, ләкин төп мәгънәсе шул язмыштан. Әзгар абый, менә барлык серләрегезне дә ачып салдыгызмы соң? Юк, инде салдырырсың. Юк, монда шундырсың әйткәндә, барыбер бездә ничек дип әйтим инде, мәсәлән, шәхеснең дөньясын күтәрә башлар икән, аны бер яклаптан күтәрергә тырыша. Менә ул яхшы. Бездә теге балансны бик сирәк очракта менә тоталар. Я таптылар идәнгә салып, я инде артыгын күтәрәләр. Менә монда бу фильмда минем иң тырышкан әйбер ул әлеге шәхес аркылы без ниндидер тәрбия алырга тиеш. Ягъни дөрес юлмы, дөрес эшләгәнме ул шушы очракта. Менә тамашачы үзеннән ниндидер бер тәрбияви сорау бирергә тиеш. Менә мин төп әйберем. Мен шушы шәхеснең тормышын карап, үзеннән сорау бирә ала икән.
әмин дұрыс яшаймын, мәсәлән, әмин дұрыс эшлимме. Әтияни темасы булсын. Анда байтақан темалар күтәрелә. Бик зур рәхмәт менә Әзгар абыйга. Ул курыкмыйча үзенең ниндидер аның турында начар итеп уйларлык хатирәләрен дә язып калдырган. Һәм ул бик яхшы, ник дигәндә, барыбер ничектер илаһи ниндидер бер зат кайландырабыз икән шәхесне. Аңа барыбер игътибар әз булачак. Монда аңлашылырга тиеш бер фикер. Монда кеше, без кешене, кеше дигән әйберне бездә бит татарлар я кеше я ак була, я кара була. Ләкин мин спектакль уйнаганда да, гомумән эшләгәндә кешене тирәнтен, ул төрле. Ул ак белән караны түгел, ак, кара, зәңгәр, яшел, төрле төстә. Ни дигән сүз? Кешенең язмышы һәм тормышы кеше буларак катлаулы. Ул төрле вакытта төрле була. Шуңа күрә ул әйтергә тели, тамашачы мине сүгәләр монда, мактыйлармы? Алар турында уйлам, я кешене тудырга теләгәнен ул әйтергә, аңлаштырга, онатарга теләгән. Мин үзем вообще әйтәм, кешеләрне ак белән карага аермыйм. Мин кешеләрне калтландырып, чын мәгънәсендә кеше итеп күрсәтәсе килә. Рольне түгел, кешене уйнарга кирәк. Башларак эшләдек инде без. Алмаш дидәш башында диалог барды безнең һәр вакытта да. Менә тегесе әйткәндегез бит әле бәхәсе дә булды дип. Менә әлеге фильмда бит әле җәмгыятьчелек өчен бик актуаль булган сорауларга җаваплар да эзләнә. Менә әйтә дә башладыгыз. Менә нинди сынаулар аркылы адәм баласыннан шәхес тәрбияләп була? Һәм җәмгыятьчелектә шәхес нинди роль башкара тиеш? Җаваплар табылдымы? Алсы инде тамашачы әйтергә тиштем. Ләкин мин үземә таптым дип әйтәм. Гомумән монда әгәр дә бераздан теге фильмның эчтәлегенә дә кагылып китәбез икән без. Монда актерның менә ул бу елны мондый роль уйнады, бу елны мондый роль уйнарга тиеш иде, ләкин аңа режиссер бирмәде, андый теманы без күтәрмибез. Монда нәкъ менә минем инде бу шәхсән үземнең фикерем, шәхес булыр өчен шәхескә беренчедән өйдәге тәрбия, бу инде әтияни тәрбиясе, туган тумашларның тәрбиясе һәм дә инде урам тәрбиясе. Нык йогынты ясыйдыр. Аның нинди характерлы булып үсәчәк ул киләчәктә, нинди образлар тудырга мөмкин, нәкъ шу шырда ул салына. Һәм дә инде урам дигәнем инде ул булырга мөмкин мәктәптә, ул булырга төрле мәгълүматлы факторлар. Инде үсеп җиткәч тә, инде өлгергәч тә барбер нәкъ шу факторлар йогынты ясый дигәндә, әти, әни, аларга нәрсәдер булырга мөмкин, алар нәрсәдер әйтергә мөмкин. Нәкъ төп йогынты шәхес булуда. Нәкъ менә шу факторлар күбрәк йогынты ясыйдыр, һәм дә инде шуңа күрә монда Әзгар абыйның сәхнә тормышы турында сүз бармый. Нәкъ менә аның тормышы турында. Аның әлеге менә шәхес булып үсеп җитлегүгә нинди факторлар йогынты ясаган. Бу инде әйтәм бит инде, һәм дә шуны минем шәхсән үземнең фикерем инде. Әзгар абый, сез дә кушыласыз. Ну, нәрсә әйтмәкче булам. Әлбәттә, мондый фильмны карарга бит әле өйрәнергә дә кирәк, шулай. Әзер дә булырга кирәк, шулай бит. Чөнки тамашачы нәрсә ишетергә тели, нәрсә тыңларга тели, нәрсәне аңларга телисең ул. Менә сезнең телевизорда нәрсә кирәк соң ул тамашачыга? Бит тамашачыны шулай өйрәтәләр, бит. Менә җиңел булса, күңелле булса, яки алкоголик булса, алкоголик хатыннар булса, театрга, балларын ташлаган хатыннарны, төрле әйберләрне карарга өйрәтәләр. Менә шуларны карагыз ди. Менә ни өчен яшисең? Бу дөньяга ник килдең? Кем син? Милләтең кем? Яшәү рәвешең нәрсәдән тора? Менә шул фикерләрне әйткәнне тамашачы аңлыймысың? Кабул итәмсең? Ул аңа әзерме? Шуңа күрә фильмнарны карамагач бер сүз әйтә алмыйм. Ләкин минем ичке дөньямда ул ята. Аны телим, тамашачы телиме, теләмиме, ул килеп чыга. Ул берничектә миннән тормый. Уже мин шулай Ходай Тәгалә тарафыннан тәрбияләнгән. Менә исеменә килгәндә, чыннан да бик үзенчәлекле. Җылак, ягъни елак, шулай бит. Ни өчен нәкъ менә әлеге исемгә тукталдыгыз? Әле теге Әзгар абый катлауландырды. Әйтеп үзем әле мин. Тамашачыны куркытып бетермәйгә әле без. Минем үземнең яраткан язучыларым ул урыс язучыларын алабыз икән, ул Шукшин. Инде үзебезнең татар язучысын искә алабыз икән, ул мәсәлән минем өчен Хәсән Туфан һәм дә Мөхәммәд Мәгъдиев. Менә нинди генә хәлне язмасыннар, алар шундый җиңеллек белән яза беләләр. Маш эш язучы. Менә
Мин шуларны кабатларга тырыштым да инде. Әлеге әсәрдә. Сүздә җиңел фильм түгел, ләкин аны җиңел тел белән бирергә тырыштым. Инде исемгә килгәндә төрле фикерләр булды. Әзгәр дип тә кушасы килде. Әзгәр бит инде мәгънәсен гыйлемле дип язып кушасы килде. Төрле артист, актердан да берсе калмады. Шәхестә дигән булганда. Шәхестә, ләкин инде халык бирә торган исем бар бит. Халык аны яратып бирә бит инде аны. Яратып бирә дә инде аны барыбер ул исем камилләшә һәм дә инде ул тарихта кала. Ул кушаматтан алсак та һәм дә инде елак артист. Шикләнткән бардым мин Азгарабыга. Мәйтәм елак булса ничек була мәйтәм Азгарабы. Азгарабы ничек кабул иттегез? Бу сезне кимсетми, әллә киресенчә? Жоқ, реклама өчен дип уйладым инде мин аны. Ну, ләкин Шуңа гына ризалаштыгыз, әйме? Реклама өчен, ләкин берәй-бер кала. Ну, ничем не җылак идем, җылак артист. Ничем шундый кеше? Ничем җаным шулай җылак дип. Чөнки мин бу тормышны кабул итә алмыйм. Үземнең милләтнең тормышын кабул итә алмыйм. Яшәү рәвешен. Шуңа күрә минем ишем җылагандыр һәм сәхнәдә мин уйнаган рольләр алар чын бәхетсез рольләр, аларны җыламыш уйнау мөмкин түгел. Менә шушы бер уларны тотып алган да инде. Әйдә куйык җылап дип Аның әйтә. соң бит әле елау кешенең нечкә күңелле булуын да күрсәтә. Анда аларның дансы, алар икенче. Хисле булуында бәлки шуннан да чыгып кушканнардыр әлегә. Ну, җөпләп куясым килә. Азгарабыга әйткәч, әлеге мине исемне булгач булса инде үзебезчә булса инде безнең актаныш азнакаяклар белән җылак булса инде алайса, менә шуннан ул елак түгел, ул нәкъ менә җылак. Аха. Менә ул бер караганда рекламада ул яңгыр торган исем бит инде җылак. Әйе. Кулакка бәрә торган. Шундук сорау туа, ни өчен җылак, әйме? Ну, безнең кайсы як кешеләре турында төшерелгән һәм дә инде кем кайсы яклар төшергән икән аңлашылып тора инде бу исемнән соң. Менә гадәттә режиссер кеше бит инде ул һәр эше саен камилләшергә тырыша. Менә бу эшем алдагысыннан яхшырак булсын иде дип. Менә минем сүзләрем белән килешәсезме һәм әлеге эш ярдәмендә үзегезнең яңа ягыгызны ачтыгызмы? Дөресен әйткәндә, ак чәчәкләр бер көнне карамына бу сүзләрне минем әйтүем дөрес микән инде, үз эшем буенча анализны, үземдә булган анализны эшләп утыр дөрес микән эфирда. Тфу, Аллага шөкер, аерма бар. Шулык Азгарабыны гына алсак та, мәсәлән, ак чәчәкләрдә ул нинди булган һәм хәзерге фильмда аерма байтак, шактый һәм бу сөенечле хәл минем өчен. Инде бу минем камилләшүем булды микән инде, Азгарабыны камилләшүе булды микән инде. Ләкин менә ни, Аллага шөкер дип саныйм инде мин. Ну, монда берәй-бер калырга тиеш инде. Әлбәттә, ул бу эшкә алынмас, киләчәктә мин эшли алачакмын, шундый катлаулы язмышлар дигән фикер булмаса. Режиссер алынмый ул. Әгәр дә аның киләчәктә өмете булмаса, менә мин киләчәктә катлаулы язмышларны төшерергә тиешмен дигән фикер аны этәрмәсә, мине төшерергә ул берничек тә алынмас иде. Берничек тә. Чөнки әйтәм бит, фильмнар өчен, әйберләр өчен иң җиңел әйбер әйтәм бит. Матур, ак, кара, шундый яхшы, күңелле әйбер кирәк. Ә бу бит алына катлаулы язмышны ачар өчен. Һәм үзендә киләчәктә, Алла бит инде, Ходай Тәгалага беренчесе, шушындый әйберләр эшләгәннән соң ул шушы милләтнең ичке дөньясын ачарга тырышам дип эшкә алыначак. Менә әлеге фильмда яшь актриса Алия Әбдрәшитова да төшкән шулай бит. Безнең хәбәрчебез аны күреп аралашып та алды. Әйдәгез әле, аның фикерләрен дә тыңлап итик, игътибар экранга. Җылак фильмы турында кинокартинада катнашкан яшь актриса Алия Әбдрәшитова белән күрешеп сөйләштек. Беренче курс студентын лекциялар арасында тоттык дисәк, дөресрәк булыр. Күптәннән хыялланайдым актриса булырга. 9-дан соң никтер китмәдем мин. Бәлки авылда каласым килгәндер. Менә ләкин 11-нче сыйныфка кергәч, мин төрле уку йортларын карадым, ләкин аңа да карамастан барыбер күңелдә актриса булу иде хыялым. Һәм нәкъ тә менә шушы фильм минем бөтен шикләремне юкка чыгарды. Нәкъ шушы рольгә алыну Алия тормышында мөһим бурылыш ясаган. Булай да актриса буларга хыялланган кыз инде бу юл, бу һөнәр аныкы булуын тәгаен аңлаган. Әлбәттә, инде бу театр сәхнәдән аерыла. Монда күбрәк хискә бирелмисем, монда бар да гади, табигый, үзең булып уйнарга кирәк. Миңа фильмда үзем булып уйнарга кирәк иде. Мин камера каршында үземне иркен тота башладым. Шул ачылып киттем. Алия фильмда төшү белән бер рәттән Азгарага Шакиров белән танышу, бер мәйданчыкта уйнау бәхетенә ирешкән.
Бу вакытта яшь актриса нинди хисләр кичергән? Әлбәттә дулкынландыра. Ул бит инде профессионал, ул тере легенда. Һәм андый кешеләр белән эшләү ул горурлык. Алар белән мин бер эпизодларда төшмәдем, ләкин алар белән күрештем, алар белән сөйләшеп тә утырдык. Ләлә апа Миңнуллина белән дә бер эпизодта төштем мин Рафис абый Фазылҗан белән. Ни дейик, Алиягә зурдан-зур иҗади уңышлар, ә фильмга тамашачы мәхәббәтен яулавын теләп калабыз. Шуннан да бу инде яшьләр өчен дә зур вакыйга дип әйтергә кирәк бит. Менә тамашачы мәхәббәте дигәннән, шуннан да бит әле фильм төшерүдән тыш аны тамашачыга дөрес итеп, матур итеп тапшыра да белергә кирәк. Менә бу юнәлештә эшләр алып барыламы? Күпмедер дәрәҗәдә алып барабыз инде. Безнең әле бу башланып килә дисәк тә дөрес батыр гөлүсә. Ник дигәндә инде тамашачыга Алла боерса, безнең уйлаган барып чыкса, ул менә шул апрельдә барып җитәдер фильм. Шуңа күрә әле безнең хәрәкәтләр башлана гына. Шушы таныту буенча әлеге фильм. Аннан соң менә элек-электән шундый бер караш калган. Татар киноларын кинотеатрларга кертү авыррак дип. Менә хәзер эшләр ничегрәк тора? Мин дөресен әйткәндә сүздә юк. Инде ул барыбер игътибар татар киносына әзрәктер. Ник дигәндә аны тарих буенча карасам да, төрле безнең Корея кинолары бар бит инде, инде шул Голливуд, Америка, алабыз икән инде, яки Казак фильм, үзбәк фильм. Һәр җирдә дә дәүләт катнашкан. Әлеге юнәлешне күтәреп җибәриш. Анда бары тик менә шул дәүләтнең ярдәме белән әлеге эшне башкарып чыгарып буладыр, популярлаштырып, инде халыкка кертеп җибәрергә мөмкинлек бардыр. Инде булай карасаң, татар халкы яратмый дип әйтә алмыйм мин әлеге, татар киноларын. Көтеп тә ала кебек әле ул. Көтеп тә ала, һәм дә алар бик тә ярдәмчел. Менә әгәр дә инде менә шу ярдәм буенча уйласак та, менә төшергән периодта әле. Менә миңа бер генә кешенең дә юк дип әйткәне булмады. Менә төрле ярдәм ул. Йорт табып бирүдән башлап, анда киемнәр, төрле яклап карасаң да, бик тә ярдәмчел. Ул бит юктан түгел, юк эшлән йөрсез дип әйтеп тә җибәргән буларлар иде. Шуңа күрә халык яратадыр. Әле күпмедер безгә эшләп кенә кирәктер. Бәлки инде фильмнарның да сыйфатын арттырырга кирәктер. Анда да хикмәт бардыр. Ник дигәндә безнең бит конкуренция Америка, Алла Россия. бирса, барсы да алдашыла бит. Безнең инде тапшыруыбызның вакыты чыгып та килә. Алла бирса, яңа фильмда халкыбызның күңеленә хуш килер дигән теләктә калабыз. Безнең милли кинобыз чәчәк атсын. Ә сезгә инде без зурдан-зур уңышлар телибез һәм киләчәктә дә шулай илһамланып иҗат итәргә насыйп булсын. Саулашабыз сезнең белән. Тапшыруыбызда киләчәктә дә көтеп калабыз. Рәхмәт килгәнегезгә. Сау булыгыз. Үзеңә рәхмәт. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Милли кинобызның язмышы матур булсын, киләчәге өметле булсын. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.